Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әссәламәгаләйкүм. Барыгызны да зур бәйрәм белән. Очрашу да зур бәйрәм бит. Әлхәмдүлилләһи. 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 Менә айларның иң зур бәйрәме Рамазан ае. Ә көннәрнең, атналарның иң зуры җомга бит инде. Әлхәмдүлилләһ. Һәм менә мин авыл кызы белән булуы белән горурланам. Мин дә Бикметова. Бикметова, әлхәмдүлилләһ. Безнең шәҗәрәләребезне ясау Сөләйманов Айрат Мөдәррисовичка зур рәхмәтем белдерәм һәм Нурмөхәммәтов Рафаэль Сәетовичка рәхмәтемне белдерәм. Чөнки безнең шәҗәрәләребездә һәрбер бер бер буыннан чыккан бер-беребез белән бер нәсел. Бикметовлар, Абдиевлар, Мустаевлар, Сөләймановлар, Ждановлар барысы да бер үк тамырдан, Рәзәповлар. Һәм менә шул без бер туганнар. Һәм бер табында утырып, бер генә ипине генә ашасак та, без туган булабыз. Әлхәмдүлилләһ, ата-бабалардан килгән зур йола хәзер безнең иң зур бәйрәмебез Корбан гаете. Рамазан аеннан соң Корбан гаете. Күп безнең Уфадан һәм безнең Кузаяздан да киткәннәр дә хаҗда әле, хаҗда корбан чалалар. Ә иртәгә безнең Корбан гаете башлана, унбере, уникесе, унөче. Әлхәмдүлилләһи. Менә мин Корбан гаетенә корбан чалырга килдем. Сеңелем Мәдинә Исламова, ул да кайта һәм корбан чалабыз. Рәхим итегез Корбан бәйрәменә, корбан шулпасы эчәргә мин сезне барыгызны да чакырам. Үзем ясаган чәкчәкләр алып килдем һәм очрашырбыз. Бисмилла диеп, бусагадан атлыйм. Догаларым барлыйм юлыма, Минем нәнәм кендегемне кискәч, Бисмилла дип алган кулына. Әлхәмдүлилләһ, без бисмиллалы авыл, бисмиллалы нигез һәм иманлы авыл. Заяз бит ул. Әлхәмдүлилләһ, мин авыл кызы булганга горурланам. Әлхәмдүлилләһ, мин рәхмәт әйтәм минем менә туган нәселемнән Рәшит Исламович Ждановлар. Әнкәемнәр ягыннан алар бик якын дуслар, туганнар. Мәликә Жданова бар иде, сез аны беләсездер. Аларның рухларына менә Алла бирсә, Коръән укытабыз. Иртәгә, иртәгә без сезләрне көтәбез барыгызны да. Ата-бабалардан калган йола, Корбан гаетенә. Иртәгә шул уннарда, тугызларда бәлкем корбан чалынадыр. Барыгызны да көтәбез. Бәбиләрегезне дә алыгыз, балаларыгызны да алыгыз шулпа эчәргә, корбан шулпасы. Сезләрне көтеп калабыз. Дөньялар имин булсын. Бер-беребез белән тату яшик. Туган сабыйлар, менә әле туган сабыйлар, кара нинди матур ислам исемнәре кушканнар. Әлхәмдүлилләһ. Исән-сау үссеннәр, әннәле, әттәле булсын. Һәм бик күп журнал. Мин Ихлас мәчетендә йөрим, әлхәмдүлилләһ. Шунда Ихлас мәчетендә 20 еллар хезмәт итәм инде. Шуның журналларын алып килдем, мәчеткә бүләк итәм. Ихлас шәриф дигән, анда бик матур йолалар анда. Намаз укырга беренче намазлыгын җәйдем кыйблага карап, намазлыкка бастым, дәшмәгез. Сез дә басыгызчы намазлыкка. Намаз укый торган гына яшьтә сез. Шундый шигырьләр анда басылган. Рәхим итегез, без сезләрне көтәбез. Рәхмәт тыңлаган өчен. Вәгаләйкем әссәлам барыгызга да. Дилә апа, сезгә зур рәхмәтебез. Менә шушындый матур безгә бүләк итүче, байрам ясарга ярдәм итүче безнең, русча әйткәнчә, спонсорларыбыз бүген сезнең белән безнең арабызда. Әйдәгез әле без аларны сезгә әйтеп ишеттерик кемнәр икәнен. Шушы байрамнарны үткәрешергә сезгә менә әз генә булса да, күңел өчен генә булса да бүләкләр әзерләшкән өчен чын рәхмәтебезне белдерәбез. Рәмилә Криницкая, Мустаев Гизәр, Алина Насырова, Венера Мухачева, Сажидә һәм Рафик Бикметовлар, Уразбахтин Илһам Һәм Сулейманов Айдар Мөдәррис улы. Аларның барсына да тазалык, озын гомер телибез. Якыннарым, дуслар, туганнарым, телим сезгә нурлы иртәләр. Көннәрегез гел уңышлы булсын, очрамасын юлда киртәләр. Саулык телим сезгә, бәхет телим. Тормышыгыз ямьгә күмелсен. Пар канатлы тигез тормыш белән саф мәхәббәт илә телисем. Яшәү дәрте, күңел тынычлыгын Теләп калам ихлас йөрәктән. Һәммәгезгә, дуслар, өлеш чыксын мин теләгән изге теләктән. Хөрмәтле дуслар, шуның белән безнең бүгенге бәйрәм тамашабыз тамам. Сезгә киләчәктә тазалык, озын гомер һәм бергәләшеп нашай матур итеп бөтен байрамнарда да очрашырбыз дигән теләктә калабыз. Байрам белән сезне!